30 августта бәйрәм уңайыннан Авропа Татарстан актив булган Казанда, Татарстанда актив булган яшьләрне җыйды. Үткәнне барладык, киләчәкне әзрәк планлаштырдык, бүгенге вазгыять турында фикер алыштык һәм 2030 елга кадәр булган стратегиядә булган актуаль әйберләр турында сөйләштек. Сәяси вазгыять барланды. Максатыбыз ул уйлый торган яшьләрне барлау һәм алар арасында Татарстанга булган патриотик хисләрне тарату дип әйтим. Татарстанның тарихын аңлап, булган вакыйгаларның асылын аңлап яшәүче яшьләребез бар. Һәм аларның үзләренең мөстәкыйль фикерләре бар. Һәм минемчә бу фикерләүче яшьләрне барлап, аларның фикерне башка кешеләргә, җәмгыятькә таратырга кирәк. Һәм менә безнең шундый чараларыбызның ул иң беренче максаты булып тора. Авропа Татарстанның киләчәге бармы соң? Авропалы Татарстанның, Авропалы институтларының һәм шундый сыйфатлы тормышның киләчәге, әлбәттә, Татарстанның киләчәге дип уйлыйм. Хәзерге вакытта Авропалы Татарстан блогы ул социаль челтәрләрдә актив төркем. Шул төркемгә 1200-дән артык кеше керә һәм көненә 100-дән артык уникаль керүче бар. Һәм атнага берничә тапкыр эксклюзив материаллар, аналитик материаллар чыга. Татарстан гражданнарын 30 август бәйрәме белән котлыйм. Алда да безнең республикабыз көчле, демократик дәүләт булсын. Шулай дип өметләнәм.